Мәскәү күренәм икән биек манарадан карасам, Калдиш, Калдиш, Казан сөлгесе.
Bağlan тұрып біздің келесем аюрағын ойната. Bağlan тұрып біздің келесем аюрағын ойната. Bas elle emme gelsin, gidenlere begilsin. Bas olanda zülbəkətnin şapkaları görünsen. Bas elle emme gelsin, gidenlere begilsin. Bas olanda zülbəkətnin şapkaları görünsen. Bas olanda zülbəkətnin şapkaları görünsen. Bu нәрсе, әни? Ғасырлар аша сакланып килгән милли байлыгыбыз. Ә хәзер кыйблаңны барларга, иманыңны табарга кирәк.
нәрсе де болса, таптыңмы соң? Җир йөзендә һәрбер кеше нәрсәдер югалта һәм таба. Алайса, хәзер нәрсә? Хәзер мәхәббәттер, улым. Арымда мин зәңгәр күккә ярак хыялга китәм. Без яшәгән бу дөньяның игешиге бар микән? Җавап эзләп җанымдагы меңләгән соравыма менеп китәм хыялымда киек каз юлларына. Җавап эзләп җанымдагы меңләгән соравыма менеп китәм хыялымда киек каз юлларына. Җиләк көйән тәсе белән ни зөһрә яши айда. Ярым булыр, барым булыр, миңа насыйп яр кайда. Нигә кошлар кыйгаш-кыйгаш очалар төркем-төркем? Мин дә иңләр идем күкне, булса Худайдан иркем. Нигә кошлар кыйгаш-кыйгаш очалар төркем-төркем? Мин дә иңләр идем күкне, булса Худайдан иркем. Ой, син җиһан миңа серең, күтәрдә керфегеңне, чиксез галәм эшләрендә мин тузам бөртегенә. Җавап булып бәреп килә чиксез галәм ялыннан. Син кеше, синең йөрәккә сөю хисе салынган. Җавап булып бәреп килә чиксез галәм ялыннан. Син кеше, синең йөрәккә сөю хисе салынган. Никадәр озын булса да гомеремне күпсенәләр, аермача Ходай мине бу дөнья бәхетеннән. Әнием, мин бит яратам. Яратам! Я улым, мине ни белән шатландырырсың? Күпме җирләр киздем, сулар кичтем, бар галәмне йөреп чыктым. Ләкин энҗе бөртекләрен таба алмадым. Эй, улым, менә шушылар бит инде безнең милләтебезнең энҗе бөртегенә тиң җәүһәрләребез. Беренчесе, белмә, ул синең ана телең, аның моңы. Икенчесе, аягындагы читекләр, алар синең хезмәтең, түккән хәләл тир нәтиҗәләре.
Üçüncüsü Bilbao Puta. Туған илеңгә булган ихтирам. Дүртенчесе менә бу сөлге безнең йолаларыбыз. Бишенчесе түбәтәй. Ул безнең иманыбыз. Ә менә бу күгәрчен. Ул алтынчысы минем насип ярым, мәхәббәтем. Ә җиденчесен тапмадым бит. Ансы инде аның улым, менә ул. Хезмәтебезгә хөрмәт күрсәтеп килгән кунаклар. Бүгенге бәйрәм шаһитләре. Кайсы милләттән, нинди нәселдән булуына карамастан, дус, тату яшәүче кардәшләребез! Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Государственный ансамбль песни и танца Республики Татарстан.